көн сайын эшләп, без аның белән телефоннан сөйләшәбез. Ул кешеләргә җылы өйләр, тигез юллар ясый. Бәйрәм белән сезне! Минем әтием Рамил. Ул мәктәптә оператор булып эшләй. Ул безнең куанычыбыз, горурлыгыбыз, таянычыбыз. Мин әтиемне бик яратам. Ул безне һәр вакыт күчтән эшләр белән сөендереп тора. Минем әтием бер генә һәм бердән-бер. Бәйрәм белән! Әтиемнең исеме Рәсим. Инде генә эшкә тотынса да, ул аны җиренә җиткереп эшли. Ул безнең белән дә булырга вакыт таба. Без аның белән рәхәтләнеп сөйләшәбез. Минем соравыма да җавап бирә. Без өйдәге эшләребезне бергә эшлибез. Һәм минем кечкенәдән эшне яратырга өйрәтте. Тагын да киләчәктә бергә тату торырга язсын. Минем әтием Валиев Фәнил. Мин аны бик каты яратам. Ул тырыш, уңган, әйбәт. Һәм ул мине бик каты ярата. Бәйрәм белән сезне, әтием! Минем әтиемнең исеме Айназ. Әти безгә һәр яктан терәк булып тора. Әтинең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием бик яхшы, улым, җанлы, әйбәт кеше. Әтием 13 ел буе инде халык өчен. Иркен, матур йортлар салон. Без әтине эштән сагынып көтәбез. Ул наныем белән мине бик каты ярата. Минем җимешләрем диеп сөеп кенә тора. Без аны бик каты яратабыз.